Менә бүгенге көндә без сезнең белән 21 гасырда яңадан торгызуга тагын да күбрәк ышанабыз. Ничек? Дәлил бар. Карагыз. Менә ничәдер ел элек шундый тәҗрибә куйдылар, эксперимент. Бер сарыкны алдылар да, ул сарыкның бер өлешен алдылар да һәм икенче сарыкны клонировать итеп куйдылар. Хәтерлисезме? Овечка Долли. Телевизорда бик күп сөйләделәр. Хәзер ул экспериментны кая куйдылар, аңлашылып бетми. Ләкин бер сарыкның бер өлешен алдылар да, бер күзәнәген, шушы бер күзәнәктән ясадылар икенче сарыкны. Һәм менә шушы галимнәр әйттеләр, безнең мамонтның сөякләре бар. Мамонтларның сөякләре, мамонтлар тегелеке борынгы заманда яшәгән хайваннар. Шушы хайваннарның күзәнәкләрен әгәр дә без эшкәртсәк, яңадан мамонтны торгыза алабыз дип әйтәләр. Хәзер мин сезгә сорау бирәм. Әгәр дә кешеләр мамонт сөяген алып, яңадан мамонтны ясый алалар икән, Аллаһ Тәгалә беренче мәртәбә мамонтны ясаган Аллаһ Тәгалә шушы мамонтны яңадан ясый аламы? Әлбәттә. Әлбәттә. Кешенең сөяген алып ясый алаймы? Шуның өчен безнең пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, кеше үлә, аны жуалар, кабергә куялар, ул кабердә эшереп бетә, бөтенләй илләмәгәр соңгы сөягенә, койрык сөягенә кадәр ширеп бетә, бөтенләй бер сөяк ширеми бер ничектә. Менә бу умыртканың соңгы сөяге кешенең бер ничектә ишереми дә, янмый да, батмый да, бер кая да китми. Менә шушы сөяктән Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тәгалә кыямәт көне алдыннан бөтен кешеләрне яңадан торгызачак. Ышанасызмы? Әгәр дә кешеләр мамонтны ясый алалар, Аллаһ Тәгалә безне ясый ала. Хәзер аятны укыйбыз Ясин сүрәсеннән. Ясин сүрәсендә 77, 78, 79 аятларны укырбыз. Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Авалам ярал инсана анна халакнаху мин нутфатин фаиза хува хасимун мубин. Әле кеше күрмиме? Без аны бер ишеп бара торган тамчыдан бар иттек. Бер судан бар иттек. Алар әле моны күрмиме ди? وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Ул ди, шушы кеше безгә төрле мисаллар китерә, төрле хикаялар сөйли, һәм ул безгә әйтә, кем соң шушы сөякләрне яңадан торгыза ала? Бу безнең пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вакытында бер кафир кеше, Аллаһны инкар итә торган кеше килде дә, бер ишерегән, кипкән сөякне алды да, кулында шуны нитеп ышкып, тузанга әйләндереп, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямның битенә шуны атты да әйтә, эй Мухаммад, син әллә әйтәсең, Аллаһ Тәгалә мине шушы сөяктән яңадан торгызамы дип әйтәсеңме? Дип әйтте. Аллаһ Тәгалә аңа шушы аятлар белән җавап әйтә. Син безгә мондый мисалларны китереп әйтәсең, кала ма юхил изама ва хия рамим. Кем шушы кибеп беткән, тузанга әйләнгән сөякләрне кем яңадан торгызачак дип сорау бирәсең? Кул, син аңа әйт, юхихаллази аншаха аввала марра. Кем аны беренче мәртәбә бар итте, шул бу сөякләрне икенче мәртәбәдә үзе ясап куя. Ва хува бикулли халқин галим. Ул бөтен бар итү турында беләдер. Шуның өчен безнең инде бүгенге көндә яңадан безне торгызу турында бер нинди дә шик, шөбһә юк. Аллаһ Тәгалә безне һич шиксез бөтенебезне торгыза, һич шиксез бөтенебезне кыямәт көнендә үзенең каршына бастыра һәм безне хисап итәчәк. Син шушы дөньяда мин сиңа бу тәнне биргән вакытта, бу күзләреңне биргән вакытта, бу акылыңны биргән вакытта нәрсә эшләдең син бу дөньяда?